Так. Абдулахатов. Ә, связьдәме? Әһә, вот ишек алдын бирегез әле, һә. Так, Абдулахатов! Куй артыннан теге тавыкны. Во, во, ана шул ул. Җөгер! Җөгер, канатына бас! Аяк чал булмаса! Тавыкны бас дим! Вот, давай! Эх, җебегән! Җибәрәсең бит инде тагы! Абдулахатов, тот! Дуңгыз, а! Габделәхәтов! Мин сине эштән куам, тота алмасаң шул тавыкны, аңладыңмы? Ун җебегән! Иртәгә берсен топ китермә, аңладыңмы? Җин җебегән, миндә инде җин бешмәгән. Мөмкинме? Мөмкин. Исәнмесез. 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 Сез тавык фабрикасы директоры Револьвер Гайнетдиновичмы? Нәкъ үзе. Исәнмесез, телевидениедән корреспондент. Сездән интервью алырга килдем, әйе. Бик рәхмәт. Әйе, өстән куштылар. Утырыгыз, утыр. Әйе. Бик рәхмәт. Әйе. Нәрсә әле куадырыгыз, нәрсә анда? Ә, бу безнең фабрика селекционерлары яңа төрле тавык уйлап тапкан ек. Әйе, нинди тавык? Ни, теге страус белән кушкан тавык. Теге Африка страусы. Әйе. Менә бик итләш, тәмле ит булырга тиеш дигән фикердә ясаган ек инде без Ну, аны. ничегрәк килеп чыкты ите тәмлеме, ите? Соң менә тотып булмый бит әле, өченче ел китте инде, тотып булмый тавыкны. Ашаганыгыз юкмыни? Юк, тотып булмый. Менә җин җебегән тотып бирә алмыйлар. Нык җөгерә. Менә револьвер Гайнетдин, ничек соң фабрикада хәлләр ничек? Фабрикада әйбәт инде. Бер чама, хәзер инде менә тавыклар да демократияне кабул иттеләр. Ничек алай? Ну, өч көнгә бер генә ашатабыз. Ә, ничек ачтан үлмиләрме соң тавыкларыгыз? Юк, үлмиләр инде, сез менә ничек соң, менә зарплата алмыйча ничә яшисез соң? Дүрт аяк чалган юк инде болай. Менә шуңа күрә тавыклар да күнекте инде, мескенкәйләр. Ә күкәй ничек сала инде ул ашамагач? Ә күкәйне көндә салалар. Ансы әйбәт. Ну, күкәй үзенчәлекле күкәй инде, ни, теге тышкы тышы бик юка. Әйе. Әйе, ваграк, ни, эчендә сарысы юк һәм салмонайлиз белән чыгарабыз хәзер. Ә, ул халыкка ашарга ярыймы соң инде ул? Соң менә шул халык өчен эшлибез бит инде. Әһә, ярар, ярар. Рәхмәт, Револьвер Гайнетдинович, ярар, без инде боларын яздырып тормабыз. Халык боларын белүе кирәк түгел бит инде. Ярар. Без, мин сезгә бер генә сорау бирәмен, Револьвер Гайнетдинович. Әйе, сез шуңа миңа җавап бирерсез дә, шуннан соң без сезнең белән менә шушы цехларны төшерербез. Ярар, ярар, ярар. Аннан цех дигәннән, Револьвер Гайнетдинович, килгән, килгән. Бер-ике кило миңа да тавык ите эшләп булмас микән соң? Ярар, яздырсак эшләрбез, эшләрбез. Ярар, әйе, рәхмәт. Киләләр, журналистлар бик часто киләләр. Әйе, зарани рәхмәт, әйе. Шул капка төбеннән борыла кайсы шунда сез әле кереп җиткәнсез, рәхмәт. Әйе, кердек шулай. Кирәк бит инде, Револьвер Гайнетдинович, әйе. Ярар. Ярар, менә оператор әзер безнең. Мин инде бик интервьюлар биргән кеше түгел, ярар. Әйе, менә микрофонга сөйләрсез, ярыймы? Шушыңа да. Әйе, камерага карап сөйләгез. Менә камерага карап сөйләгез. Әйе, җылмаеп шулай матур иттереп. Хәзер башлыйбыз. Значит, мин сезгә бер сорау бирермен. Тавык ул нәрсә дип, сез шуңа җавап бирерсез. Ярар, ярар. Әйе. Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Менә без тавык фабрикасы директоры Револьвер Гайнетдинович белән очраштык. Әйе, менә шулкадәр сөйкемле, әйе, үзе дә әзрәк тавыкка, әтәчкә ошабрак тора, әйе, гүзәл кеше Револьвер Гайнетдинович. Инде менә Револьвер Гайнетдинович, тамашачылар сезнең күкәйләрегезне, итләрегезне ашап бик сөенеп яшиләр. Әйе, шуңа күрә сезгә бер генә сорау инде. Нәрсә ул тавык? Тавык инде ул җәмәгать хайван, то есть хайван ботаника фәненә карасаң кош-корт дип йөриләр инде. Ну, ике аяклы хайван, безнең тормышта тавык инде ул тормышсыз тавыксыз. Так, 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 без сосын сызарбыз, Имер Вәлбергәнетдинович. Алай эчкә кермәгез әле сез. Теге хайван дип, әллә нинди сүзләр сөйләмик. Үзегез беләсез, демократия чоры узды. Хәзер инде экранга чыга торган һәр сүз контрольдә. Ну, үзегез сизеп торасыз бит инде. Яңадан, значит, үзегез дә җитәкче кеше. Конкрет сорауга конкрет матур гына җавап бирергә кирәк. Ничек әйтәсез, шулай әйтәм инде мин. Менә, бер, менә миңа сездән бер җөмлә җитә. Аннан шул җөмләне матур гына яздырабыз да хәзер менә име эфирга. Аннан без тавык фабрикасына кереп, шунда эшчеләр белән танышып, аларны да төшерербез. Менә мин сездән нәрсә ул тавык дип сорагач, сез миңа болай диерсез. Менә экранга карап, тавык ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило-кило ярымлы диетик ит тә. И бетте. Аңлашылдымы? Менә шушы җөмләне. Так, внимание. Яңадан башлыйбыз инде. Хәерле кич. Револьвер Гайнетдинович, нәрсә ул тавык? Тавык ул күкәй генә түгел, килограмм ярыш тиз үзләштерелешле. Так, так, так. Тиз үзләштерелешле. Гади генә сүз бит. Җәң. Так, внимание, нәрсә ул тавык? Пошел тавык. Пошел тавык күкәй генә түгел, ә тиз үзләштер. Туктале, пошел тавыгын бит аның экранга әйтәсе түгел. Револьвер Гайнетдин, әзрәк үзеңнең кыяфәтең рәтлә инде. Не пошел дидегез бит. Ну бит мин пошел тавык башладык, яза башладык дип әйттем инде. Кара, алай ярамый бит инде. Сез җитәкче кеше инде хәзер монда ничә ел утырасыз инде җитәкче булып? Мин белгәндә генә 50 ел бит инде хәзер сез монда директор. Ну, әйдә. Так, әзрәк үзегезне, чәчләрегезне нитеп куегыз. Рәтләнегез, нервларны тынычландырыгыз. Ну, үзләштерелешле, тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило-кило ярымлы. Вот, файдалы, диетик итте. Так, пошел! Тавык күкәй түгел әле, кило-кило. Тавык күкәй түгел икәнен бала чага да белә. Тавык әле ул күкәй генә түгел. Ә кило-кило ярымлы, тиз үзләштерелешле, файдалы диетик итте. Гади генә бит инде. Давай, пошел! Ну? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, 2-3 килограммлы диетик. Нинди 2-3 килограмм? Кайсы кибеттә синең 3 килолы тавык күргәнең бар? Сыңар бездә 3 килосын да табабыз инде кирәк. Соң бардыр ул бит, халык белми бит аны. Халык иртәгә бер чыгарып күрсәтсәк 3 килолы тавык була дип эзләп чыгып китәләр бит. 3 килолы тавыкны. Кило-кило ярымлы. Револьвер Гайнетдинович, давай, давай, серьезно яздырыйк инде, слушай. Так, айда, внимание. Уф. Так, внимание, нәрсә ул тавык? Чик. Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз Үзләштерелешле. Әйдә, әкрен генә әйтеп өйрәник әле, әйдә. Үзләштерелешле, ну. Үзләштерелешле. Менә бит булдырасыз бит. Әйдә, карана. Сарык булма инде, слушай, кеше бул, әйбәтләп сөйлә. Давай. Так, нәрсә ул тавык? Чик. Давай пошел тавык, күкәй генә түгел. Нинди пошел, нинди давай пошел тавык түгел, нинди сарык булдың син, а? Сез давай дидегез бит. Соң мин башладык, дидем, җан кисәгем. Менә минем сорауга шул җөмләне генә матур гына әйтә аласыз бит инде. Вакыт юк, минем бит әле тагын 3 интервью яздырасым бар. Ну, автомат Гайнетдинович, давай. Чик, нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, кило-кило ярымлы, тиз үзләштерелешле, файдалы сарык ите дә. Нинди сарык ите, нинди сарык ите? Сез жаңа сарык дидегез бит. Чык, мин сине сарык дидем бит, җан кисәгем, нинди сарык сине? Мә, микрофонны тот. Хәзер менә мин директор, син корреспондент. Башта менә көйлән, менә ничек җавап бирергә кирәклеген. Ай, үтердегез. Минем бит вакыт юк, җан кисәгем. Давай, тиз-тиз язабыз да ычкынабыз. Айда, давай. Тавык әле ул күкәй генә түгел. Син миннән сора нәрсә ул тавык дип. Мин директор хәзер. Әйдә. Ну? Нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштереш, тырыш, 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 тырыш. Тиз үзләштерелешле. Менә шулай дөрес, әйдә. Давай язабыз соңгы тапкыр. Так, внимание. Чик. Нәрсә ул тавык? Автомат Гайнетдинович. Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило-кило ярымлы, файдалы диетик ит тә җонда. Нинди җон, нинди җон, кайтышында җон. Тавык җонлы була бит инде. Файдалы ит кенә дип әйтергә кирәк, револьвер Гайнетдинович. Без җонда сдавать итәбез. Ай, җан кисәкләрем, кадерле тамашачылар, без бу репортажны Пулемет Гайнетдинович белән фермада тавык куып йөргән чагында кило-кило ярымлы файдалы сарык итен аның җонына болгатып ашаган чагында яздык.